Соң аның ямьсезе белән нишләргә соң? Аның менә бит ярый урысларда әйтеме дә бар. Любовь зла, полюбишь и козла. Менә син нәрсә борчыласың? Козла дигән бит, козу димәгән. Нормально, Искәндәр, борчылма. Нишләм? Әйдә, менә хәзер яндырып үзен чакырабыз. Чакырмасак, бәреп чыга. Мишәр катыны. Кадерле дуслар, татарларның мишәре. Давай. Матурларның красавицасы Илсия Бәдретдинова. Давай дип кенә тора, давай. Да. Хәерле кич, хәерле кич. Кадерле, хөрмәтле тамашачылар. Ну, киттек. Баштан бер нормальный җырны җырлап карыйк. Вот шулай. Ул селкә якын дуслар. Ул егылды тормас диеп. Шатлансалар дошманнарың булмас диеп. Өметен өзсә туганнар. Ул безнеке түгел диеп. Сөйгән кешең китсә ул таш күңел диеп. Бергәләп хәзер. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. И тагын бер тапкыр. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Юлларда егылулар өчен авыр кире торулары. Тайгак юлдан туры атлап барулары. Кул селтәгән дуслар дус түгел. Ташлап киткән ярлар чит яр. Бер егылгач тора алсаң, өметең бар. Ай, рәхмәт. Бар көчеңне җыеп барабыз. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бар көчеңне җыеп торып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Беләсезме, җәмәгать, без бәләкәй чакта безгә бик күп кунаклар киләләр иде. Менә шулай итеп матур итеп табыннар корып, мәҗлесләр ясап утырганда, ике кешенең берсе басып, мин сезгә күңел тынычлыгы телим дип тостлар әйтәләр иде. Менә ул вакытта мин аңлап җиткермәгәнмен. Инде хәзер еллар узгач, үзем дә әкрен генә олыгаеп бара торган хатын буларак, чынлап та мәгънәсен аңлап, бүген һәммә барчагызга да аерым, аерым, аерым иттереп, күңел тынычлыгы телим! Калганын как-нибудь шунда. Китеп, бар көчеңне җыеп барып бас. Бер егылып торган егылмас. Алга атла, бер генә килми җиргә яз. Ә бәлки бергәләп, ә? Торып бас, кычкырып! Бер егылып! Әйе! Алга атла, бер генә килми җиргә яз. тапкыр. Бар көчеңне җыеп торып бас, торып бас. Бер егылып торган егылмас, егылмас. Алга атла, алга атла, бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. Бер генә килми җиргә яз. От рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Мөмкин булса мин Гүзәл ерак микән? Гүзәл, канатым еракмы син? Чык әле син. Бүген шушындый көн инде теге туйда әйтәләр бит, бүген генә түзегез дә, иртәгә бетә ул, яме дип. Бөтенесе котлый торган көн. Гүзәл, Ий, синең сөйләгәнеңне көтеп торам әле мин. Әйтәм, нәрсә әйтер микән инде хәзер? Гүзәл, без синең гайбәтеңне сөйләштек. Озак иттереп, син монда җырлаганда Фирдүс Тямаев белән әнә тегендә бастык та, иләштик, саттык. Әйе, синең турыда мин әйтәм, уңган. Уңган шул, ди. Мин әйтәм, син аңламыйсың. Аңлыйм, ничек аңламыйм, мин дә концертлар белән йөрим бит, дим. Әйтәм, аңламыйсың. Синең нәрсә инде, мин әйтәм, син ике көнгә бер сакалыңны кырасың да, кайткан аш, кайтасың, ашаргаң пешкән, балаларың караган, и бетте шуның белән бит инде, чыгасың да җырлыйсың. Мин үзем гастрольләрдә йөри торган хатын-кыз буларак, мин сокланам сиңа. Миндә бер бала, и мин өлгермим. Күз алдыңа китерәсеңме? Синдә өчәү бит алар. Өчәү, өчәү яңадан дүртенчегә Илдар бар. Үзе ун бала кебек, әйме? Аларны ашатырга кирәк, киендерергә кирәк, юындырырга кирәк. Әле бит үзең бар яңадан. Ана Тямаевның тырнак ясыйсы юк. Чәч ясыйсы юк, бизәнәсе юк, әй бит. Шуны да сөйләштек. Мин әйтәм, ничекләр өлгерә икән. Беләсеңме, синең кебек хатыннар турында безнең авылда дөрес аңла син, породистые диләр. Ая. Гүзәл, син породистая кызым. Мин әйтәм, нәрсә дип чыгып манчыр икәнен дип басып тора идем. Вообще, беләсеңме, теге, давай кәнфитләнеп сөйләп тормыйм, эчемдәге тышымда, как есть, әйтәм дә кереп китәм, мин сокланам. Сокланам, еще ачу килә сиңа вакыты-вакыты белән. Потому что менә син шулай итәсең, ә мин шулай итә алмыйм, миңа ачу килә. Гафу ит, мин син теге әйберне сөйләсәм буламы? Сөйлим әле, әйме. Мин аны хәзер генә искә төшердем. Бер заман концерт белән э, йөри башладык, икенче бала туды да, мин концертка чыкмадым бер ел. Өйдә утырабыз, Илсөяне өченче ел бит инде ха, концертка чыктым. Илсөя күрде дә мине. Гүзәл, тагын бер ел утырып тор әле, пожалуйста. Түләнеп бетмәгән ипотекам бар иде, миңа әйтә. Мин әйтәм, пожалуйста, йөрмәс генә концертлар белән. Булды бит инде, җитте, эшләмәдең түгел, эшләдең. Мин әйтәм, давай хәзер мин эшләп алам, чак кына, өйдә утырып тор әле тагын. Тагын бер бала тапса ярар иде дип хыялланган идем шунда. Әз генә йөреп. Таптым бит мана шуны. Әйе, әйе. Мин сораганга күрә дигәнчә тагын. Гүзәл, болай кара. Э, чәчкә алмадым. Мин бел, Кирәкми. әйе, беләсеңме, ни- юк, беренчедән э, котлыйм да иң матур изге теләкләрне телим әле кешечә бер генә мин дә, әйме. Телим, э, Алла боерган булса, беләсеңме, берәр кайчан олыгаеп бетеп, э, Илдар белән Кочаклашып, юрган астында балаларыгызның, оныкларыгызның фотосурәтләрен карап ятканда, узган гомерләрегезгә нәтиҗәләр ясап, үз бәхетегезгә үзегез шаккатып ятырга насыйп булсын. Ата-та поперло так поперло, молодец. Вот, ата, яшәп тә күрсәттек тә ичмасам дип куркыттым мин сине, да? Менә шулай иттереп ятырга насыйп булсын, җәме. Чтобы менә бөтенесе дә син уйлаганнан күпкә яхшырак килеп чыксын, чики-пуки булсын. Җәме. Амин. Мин алдыңда да шулай сөйлим, артыңда да шулай сөйлим. Дөрес. Яратам, сокланам һәм бүләккә мин э, уйладым да. Минем иң зур хыялым гастрольләрдән кайтып кергәчтен, иртәнге якта кайтып төшәсең бит инде, бер 3-4 сәгать ятып аласың да, күзне ачам, эй, мин әйтәм, берәрсе килеп малайны ашатсын эй хәзер. Эй, шушы торып ашарга пешерергә булмасын эй дип. Шуның өчен Безгә китереп куй син аны. Малайны бер Әйе. Сиңа әз анда. Бездә барсы да сыя. Шуның өчен, Гүзәл, мин э, уйладым да болай, мин сиңа сарык заказать иттем. Сарык тере түгел, курыкма. Менә берәр көнне шушылай гастрольдән кайткачтан, әйме, бик каты теге ашарга пешерәсе килмәгәндә, син мине исеңә төшерерсең әле. Илсөя дөрес булган икән бит дип. Өеңә китереп бирерләр, яме? Пешереп, әзерләп, Бөтенәй от и до поднослары белән, прямо рәхәтләнеп иттереп гаиләң белән утырып, кунакларың белән, гаиләң белән утырып ашый торган бүләк сиңа, җәме? Амин. Сөйләштек. Ашарбыз. Мин яратам сине. Бүген Сокланам. үк чакырам. Э, Кунаклар күп бүген. Барысына да өләшербез. Бүген булса да Илсөянең ярый. тәмле Гүзәл, күчтәнәче дип. Люблю, целую. От души. Үзенең аның бер сүзе бар. Рәхмәт. Чукынчык дигән. Чукынчык син. Яратам шул чукынчыкны. Яратам шул чукын, да. И И шушы Рәхмәт, и шушы темага яңадан бер җыр, яме? Мин дә теге Ашыйк кызлар дигән җырны әйтәм дә, гашыйк кызлар дип язып куялар. Гашыйк кызлар нормальный җырчылар җырлыйлар. Илсия Бәдретдинова Ашыйк кызлар дигәнне җырлый. Потому что ул Илсия Бәдретдинова. Һәм Гүзәл Уразова туган көне От белән. души рәхмәт, җаным. От души. Дустым минем. Җырла давай. Әллә ашаудан калганмы, әллә зәхмәткә тарганмы, ябыга бөтен халык. Ачтыралар, йөгерәләр, мода диеп тилерәләр, тәмам сөяккә калып. Ашыйк кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен җәена кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула. Коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Менә. Чәй белән тамак туймаса, ач килеш йоклап булмаса, ятыгыз тәмле аша. Ирләре тилергәннәрнең, гел кишер кимергәннәрнең ятсын сөякләр капшап. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен чәйна кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула. Коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Хорошо. И тагын бер тапкыр, а? Электән шулай килгәнгә, бабайлар яши белгәнгә, саткан ябыккан атын. Алгы яктан карасаң да, арткы яктан карасаң да, таза хатын, шәп хатын. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен җәена кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула. Коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсен җәена кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә ай тула. Коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Коры кашыга үзе ярата, майсыз ит тәмсез була. Таза хатын шәп була. Алланың рәхмәте яусын үзегезгә. Гүзәл Уразованың җан дусты дип әйтергә мөмкин булган Илсия Бәдретдинова. Рәхмәт. Илсия Бәдретдинова.